Biz endi әтияни бит инде кая шул эшкә чыга дип көтә бит инде. Һәм без ди икенче бәбәй алып кайттык ди. Ике декрет ялганды монда. Ике декрет ялганганнан соң мин ди шушы ук декрет ялында булганда өстәмә курсларда укып, менә шушы массаж, косметолог һәм башкасы шушы юнәлештә белем алдым да ди. Һәм декрет ялыннан чыгар вакыт җиткәч bir klinikага эшкә урнаштым ди. Хәзер минем анда күңелем тыныч ди, рәхәт ди. Менә мин кичкенәдән үк ничектер кешеләргә менә шулай моторлык бүләк итәсем килә. Таbii белеме бар бит. Беләсезме, бу хәтта плюс, чөнки теге косметологка курсларына укып чыгып, башка белеме була торбый, әйме? Ул теге бик әйбәт димәс име. Монда ул медицина өлкәсен белә, анда укыган, эшләгән, һәм медицинадан косметологиягә күчү бу бик әйбәт, чөнки минем бер танышымның хатыны шулай ук. Узак еллар интегеп диярлек, әлеге пандемия чорларында андагы эш чисти шул эштән туеп, косметологка күчте косметологиягә. Хәзергә иркен сулап яши башлады кеше. Тик шунысы бар, әти, әни беренче мәлдә аңламадылар. Ничек инде син үзең теләгән вакытта эшкә барасыңмы, ничек син сәгать 8-гә эшкә бармыйсың, ничек сменаларың булмыймы синең, ничек син хөкүмәт эшендә эшләмисеңме? Ничек синең премияларың бар? Я теге совет кешесе, теге тирән совет кешесе ул теге.